Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Риева, исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Татарстан юлларында 275 кеше хәлак булган. Алабызда юл транспорт хәрәкәтләре корбаннарын искә алдылар. Фаҗигаләрнең күбесе юлларда иминлек чараларын күрмәүдән, агрессивлыктан һәм башкаларны хөрмәт итмәүдән барлыкка килә. Шуңа күрә юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә кирәк. Телгә кызыксыну уяна. Әлмәтләр татарча диктант бөтен дөнья акциясенә кушылды. Сөйләгән сүзең мәгънәле, телең татлы, йөзең якты булсын. Татлы телле кешенең дуслары да күп булыр дип юка гына әйтмәгәннәр борынгылар. Кеше китә, истәлеге кала. Әлмәт маршлары Михаил Земляновны сагына. Бұл клубта су құйыну миңа гөмір буена жетерлік, исәнлек, саулык бирде. Бу якшәмбе 16 ноябрьдә бөтен дөньяда юл транспорт хәрәкәтләре корбаннарын искә алу көне билгеләп үтелә. Әлеге мөһим датага багышланган чаралар калабызда да узды. Ел башыннан алып Татарстан юлларында 275 кеше хәлак булган һәм 3258 кеше зыян күргән. Креатив процесслар фабрикасында 100дән артык студент авыр статистика белән танышты. Я очень призываю, если вы выпили, не садитесь за руль. Если вы видите водителя пьяного, не садитесь к нему за руль, даже слегка подвыпившего. Екатерина Старашкова авария булган урынга беренчеләрдән булып килә. Ул ашыгыч медицина ярдәме станциясендә эшли. Екатерина һәм аның хезмәттәшләре өчен юл транспорт хәрәкәтенә чакырулар иң авыр чакыруларның берсе. Изелгән металл, ватылган пыяла һәм ярдәм сорап карый торган күзләр. Еш кына хәрәкәт турында хаос хөкем сөрә ди ул. Если вдруг вы увидели ДТП, Юл транспорт хәрәкәтен күргәч кешеләр я яннарыннан узып китә, я телефон чыгарып төшерә башлыйлар. Аны социаль шелтәрләргә кертәләр. Мин сездән үтенеп сорыйм. Юл транспорт хәрәкәте күргәчтән үк ашыгыч ярдәмгә шалтыратыгыз. Әлбәттә, сез аларны коткара башларга тиеш түгел. Моны профессионаллар эшләргә тиеш. Ләкин сез ким дигәндә ашыгыч ярдәмгә шалтырата аласыз. вы позвоните, обратите внимание. Соңгы еллар статистикасы күпчелек аварияләрнең юлда йөрүчеләрнең игътибарсызлыгы аркасында килеп чыгуы турында сөйли. Үлемгә китерүче аварияләр күбесенчә шәһәр читендәге участокларда нигездә каршы як полосага чыкканнан соң булган бәрелешләр аркасында килеп чыга. Фаҗигаләрнең күбесе юлларда иминлек чараларын күрмәүдән, агрессивлыктан һәм башкаларны хөрмәт итмәүдән барлыкка килә. Шуңа күрә юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә кирәк. Куркынычсыз тизлекне сайламый, юл һәм метеорологик шартларны исәпкә алмый, идарә итүне югалта һәм руль артында хәле начарлана. Быел ноябрь аенда гына да Әлмәт районында үлем белән тәмамланган 3 юл транспорт хәрәкәте теркәлә. Бүген балаларны юл транспорт травматизмы да аеруча борчу тудыра. Республика территориясендә агымдагы елның 10 аенда 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 405 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 15 бала хәлак булган һәм 443 яраланган. Узган чор белән чагыштырганда юл транспорт хәрәкәтләре саны 35-кә, үлүчеләр саны 5-кә, яраланган балалар саны 37-гә арткан. Кызганычка, быел барлык күрсәткечләр буенча да үсеш күзәтелә. Детей на 37, то есть по всем показателям в этом году рост. Юл транспорт хәрәкәтендә хәлак булганнарны искә алу өчен 2005 елда Берләшкән Милләтләр оешмасы бөтен дөнья юл транспорт хәрәкәтләре корбаннарын искә алу көне булдыра. Аны ноябрьнең 3 якшәмбесендә билгеләп үтәләр. Чарада үз чыгышлары белән яшь инспекторлар хәрәкәте отрядлары да студентларның игътибарын юл проблемаларына юнәлтә. Там, где шумный перекресток, где машины не сосчитать, перейти не так уж просто, если правила не знать. Если видишь, что немного разрисована дорога полосами в белый цвет, словно крашеный паркет. Яшь юл хәрәкәте инспекторлары куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеген тагын бер кат искәртә. Юл фаҗигаләрендә хәлак булганнарны азнакайда да искә алдылар. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы видеоязмада. Әлеге чараны районның ЮХИДИ бүлеге һәм яшьләр үзәге белгечләре оештырган. Аның максаты юл хәлакәте проблемасына җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү. Без балалар белән беседалар үткәрәбез,
Filmler karıyız indeyme. Anları filmden sonra indi biz matür ettirip temaga şu tema boyunca söyleşebiz. Profilaktik ütkärәбез indeyme. Баларыбызга инде әйтәбез сак булыгыз юлларда. Дөньяда көн сайын юл транспорт фаҗигаләре нәтиҗәсендә меңнәрчә кешенең гомере өзелә, күпме кеше җитди җәрәхәтләр ала. Статистикага күз салсак, һәр сон артында кеше язмышы, чынга ашмаган хыяллар, ятимләнеп калган гаиләләр. Кызганычка каршы авариялар булып тора. Менә шушы 10 ай эчендә генә уже 200-ләптән артык инде безнең авария булса, шуларда катнашучыларда 6 кеше һәлак булды. Моның күбесе кешеләрдән тора. Бу инде теге аның сәбәпләре күп булырга мөмкин. Юллардан начар дип әйтергә була, тагын бүтән сәбәпләр табырга була, ләкин монда самый зур сәбәп шу водительләрнең невнимательности безнең русча әйткәндә. Митингта мәктәп укучылары, яшьләр, сәламәтлек саклау бүлеге белгечләре, дин әһелләре дә катнашты. Һәрбер безнең гомеребез Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән безгә рәхмәт, һәм дә машинада ул безгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән рәхмәт. Үзебезнең гомеребезне дә машинада сакларга кирәк. Һәм инде бу башлана үзебездән. Юл фаҗигаләре корбаннарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Әлеге чара юл транспорт вакыйгаларында һәлак булганнарны тагын бер кат искә алырга, юл авариялары проблемасына игътибар юнәлтергә чакыра. Бүгенге митинг районда әлеге тема буенча алып барылган бик күп чараларның берсе булды. Юллар хаталарны кичермәй, шуңа күрә аеруча игътибарлы һәм сак булыгыз дип кисәтә оештыручылар. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә күренекле спортчы, калабызның мактаулы гражданины Михаил Земляновны искә алдылар. Михаил Егорович Зәй районында туып үскән. Сугыш шырның михнәтләрен кичергән үсмер хезмәт юлын Әлмәт белән бәйли. Бирдә ул салкын суда чыныктыру клубын ачуга ирешә. Бу өлкәнең чын остасына әверлә. Исән булса, аңа 88 яшь тулган булыр иде. Туган көн уңаеннан Землянов тарафдарлары Моршлар клубында очрашып, Михаил Егоровичны искә алды. Гитара астында маҗараларга өндәгән бу җыр сәяхәт яратучы, туризм төшенчәсе ят булмаган күпләр өчен таныш романтика. Михаил Земляновны искә алырга җыелган тарафдарлары да бүген юкка гына аны тыңламый. Күп санлы фотосурәтләр аша алар күпләргә үрнәк, өлге, туры дус булган Михаил Егоровичка рәхмәт белдерүләре. Бу клубта су коену миңа гомер буена җитәрлек исәнлек, саулык бирде. Күп иптәшләр, туганнар диярлек можно, туганнар дияргә можно. До такой степени без бергә җыелышып, исәнләшеп, бөтен шәһәрләргә, соревнованияларга йөреп, шундый күңелле, матур, исән, сау тормыш алып барабыз. Моржлар клубындагы күп санлы медальләр һәм кубокларның саллы өлеше Михаил Землянов һәм ул булдырган команданыкы. Зәй районы егете хезмәт юлын гына түгел, үз тормышында тулысы белән Әлмәт районы үсешенә багышлый. Хезмәт ветеранын Татарстан Республикасының атказанган физкультура һәм спорт хезмәткәре, республиканың физкультура һәм спорт отличнигы, елның иң яхшы альпинисты буларак 2 тапкыр алтын карабин белән бүләкләнгән. Шуңа өстәп Әлмәтнең мактаулы гражданины да. Михаил Земляновка исән булса 88 яшь тулган булыр иде. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәтлеләр татарча диктант бөтен дөнья акциясенә кушылды. Бүген татарча диктант кешеләрдә телгә кызыксыну уятуның иң нәтиҗәле ысулларының берсе. Катнашучылар Каюм Насыйриның Кабуснамә һәм Әбүгалисина текстларыннан адаптацияләнгән өзекләр, шулай ук Мөхәммәд Магдиевның җир йөзендә 6 кыйтга юл язмаларыннан өзекләр яздылар. Әлмәттә катнашу өчен төп мәйданчыклар Саҗидә Сөләйманова исемендәге Үзәк китапханә һәм Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицей булды. Безнең төре төркемендә диктант язуны күзәтте. Файдасыз сүзне дә сөйләмә.
Чөнки андый сүз үзеңә зыян китерер. Сөйләгән сүзнең мәгънәле, телең татлы, йөзең якты булсын. Бүген Резеда Хайретдинова да яңа роль. Әлмәт драма театры артисты бүген бөтен дөнья акциясе кысаларында катнашучыларга татарча диктант яздыра. Резеда әйтүенчә, ул ел сайын татарча диктант язуда катнашкан. Аның өчен бу акция белемнәрне тикшерү генә түгел, туган телнең матурлыгына соклану һәм аны популярлаштыруга ярдәм итү мөмкинлеге. Быелгы акция тагын да җаваплырак. Ул катнашучыларга текст укый. Үзеңне ничек тотарга һәм үзеңә нинди һөнәр сайларга, бу әлбәттә Каюм Насыйриның нәсихәтләре, инде кыскача әйткәндә. Бу миңа калса үз-үзеңне сынап карарга бер дигән мөмкинлек. Мин шуңа күрә ел сайын әлеге акциядә катнашуымның да сәбәбе шул. Мин инде үземне татар телен камил беләм дип санап йөргән кеше яза алам микән әлеге диктантны дип үземне сынап карыйм ел сайын. Һәм менә быел да шуны ук телим, мин уңышлар телим аларга. Сәхнә сөйләм тәҗрибәсе булган кешегә бу эш җиңел бирелә. Резеда текстны ачык итеп, тыныш билгеләре куясы урында паузалар ясап алып барды. Бу масштаблы чара татар теленә битараф булмаган меңләгән кешене, мәктәп укучыларын, студентларны, укытучыларны, галимнәрне, мәдәният һәм мәгариф эшлеклеләрен, журналистларны, иҗат кешеләрен, шулай ук татар телен өйрәнүче һәм аңа хөрмәт белән караган башка милләт вәкилләрен берләштерә. Сөйләгән сүзең мәгънәле, телең татлы, йөзең якты булсын. Татлы телле кешенең дуслары да күп булыр дип юкагына әйтмәгәннәр борынгылар. Шулай итеп өзек тәмамлана. Бүген без татарча диктант кысаларында бу акциягә кушылып, үзебезнең татарча грамматикабызны тикшереп карый алдык. Катнашучылар бөтен дөнья буйлап билгеле бер көннәрдә, билгеле бер вакытта бер үк текстны язалар. Быел Каюм Насыйриның Кабыснамә әсәреннән өзек язарга туры килде. Текст катлаулы түгел, аңлаешлы, иң мөһиме тормыш күтәргә үгет насихат белән тулы өзек дип бүлешә Мөхәммәдинов гаиләсе. Тырышабыз инде татарча күбрәк укланасыга. Но текст буенча мин авыр булды димәс идем. Сүзләре менә безгә бит тоже менә как пример яздылар тактада. Авыр сүзләр попадались, конечно, нормально. В целом әйбәт. Гаиләнең татарча диктант акциясендә катнашуы телне саклауга юнәлтелгән чара булып тора. Тормыш иптәшләре татар теленең яшәвен генә түгел, чәчәк атуын, көндәлек тормышта гаиләләрдә яшьләр арасында актив куллануын тели. Бүген алар бу мөһим теманың импульсын аеруча кискен сизәләр. Балаларында да татар теленә мәхәббәт уятырга тырышабыз диялар. Татарча аңлыйлар. Аңлавын аңлыйлар. Но әйтүе авыр аларга. Алар безгә русча җавап бирәләр. Татарча сөйләшсеннәр дип нитәбез, но Үскән сайын алар ничектер барыр урыслашып китәләр. Бәләкәйрәк чакта менә 2-3 яшь булганда малайның ул урысча бер сүз дә белми иде. Татарча гына сөйләшә безнең белән гаилә эчендә инде менә. Хәзер инде киресенчә. Диктант язу өчен татар телен аңлау, сөйләшү генә түгел, әле сүзләрен дөрес язылышында белергә кирәк. Диктант 5 балл шкаласы буенча бәяләнәчәк. Нәтиҗәләрне катнашучылар бер айдан соң диктант татар сайтына кирип белә алачаклар. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ичке гармония бәхетле тормышка алып бара. Славянка клубы вәкилләре шулай дип саный. Шуңа алар рәхәтләнеп иҗат та итә, спорт белән дә шөгыльләнә. Иртәгә 15 ноябрь әле алар мөһим һәм матур дата. Славянка клубы оешканга 10 еллыкны билгеләп үтә. Бу уңайдан яшь йөрәкле катнашучылар иҗади очрашу оештырды. Бие дисәң биергә, җырла дисәң җырларга туручы бу ханымнарны әбиләр дияргә тел һич кенә дә әйләнми. Дәрләре ташып торган кызлар лаеклы ялларын чын мәгънәсендә ял итә белгән тик тормаслар. Славянка клубы 60лап кешене берләштерә. Җитәкчесе Валентина Вершинина. Бар яктан да актив булган бу ханым күпләрне үз үрнәгендә тормышны яратырга, булганыннан ям табарга рухландыра. Ансамбльнең 10 еллыгын да алар бергәләп бәйрәм итте. Әлбәттә инде чара котлау һәм рәхмәт сүзләренә дә юмарт булды. Я хочу поблагодарить наших славяночек, про которые еще их не благодарили. У нас очень активные девочки, что бы мы ни попросили, какую бы что-то ни затеяли, они всегда очень быстро откликаются, очень ответственные. Пенсионер ханымнар Иске Әлмәт мәдәният йортында атнага 3 тапкыр шөгыльләнә. Башта спорт күнегүләре, аннары бию түгәрәгә, шулай итеп хәзер ансамбльнең үз репертуары.
Мен пенсияға шыққан күннен десең де бола, бұл пенсионерлар клубына йөри башладым. Мында тұрмыш шул хәтле матур, рәхәт. Біз мында физкультура белән генә түгел, бейбез дә, җырлыйбыз да. Шул хәтле илһам бирә миңа бу мындагы тормыш. Безнең менә бу мәдәният йорты Искәлмәт. Безне шул хәтле кунакчыл каршы ала. Без мында хуҗалар кебек сизәбез үзебезне. Бәйрәм концертында славянкаларның иҗатташ дуслары да килде. Алардан әлбәттә музыкаль бүләк. Бүгінгі бәйрәмгә безне кунак буларак чакырдылар. Һәм инде славянканың 10 еллык юбилее ул инде шундый зур дата дип шутлыйм инде мин. Һәм шундый русча әйткәндә почетный безгә миссия бирделәр бу матур бәйрәмне бизәп китергә. Һәм инде ансамбльнең җитәкчесе буларак кызлар плюсның кызлар егетләр өлкән яшьтәге кешегә карамастан алар инде бик актив, алар бөтен җирдә катнашалар, җырлыйлар, бийләр, театраль постановкаларда катнашалар һәм алар бөтен шәһәрдәге мероприятиеларда. Монда безнең палочка-выручалочкалар. Рәдифә Нугманова, Светлана Антонова, Рафаэль Савин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.